Аны безнең авылда Сафин дип йөретәләр. Безнең туганнар, тумачалар барысы да Сафин дип йөретәләр. Ә белмәгән кешеләр аны читтән безнең үтеп барганны күрсәләр, Гаделфет Сафин бит бу дип тукталып калалар. Менә шуның өчен без сезнең концертыгызга килдек. Сезнең икегезнең арагызда басып, минем карточкага төшәсем килә истәлеккә. Сезгә исәнлек, саулык телибез, озын гомер телибез. Тагын да шулай матур-матур концертларыгызны озак итеп сәхнәләрдә куеп йөрергә Ходай насыйп итсен. Ничә яшь? 54? О, әле. Мин, мин дә 54-тә, әйе. Әйе. Аның бездә Исән сау булыгыз. Исән сау. Шулай торып, исән сау, исән сау. Ярар. Рәхмәт. Ярар, менә. Минем яшь бара. Бөтен Россия буйлап шуны гына җибәрәм хә. Молодец. Исеме ничек әле? Данис Сафин. Кара әле, точь-точь мин бит, име? Шаган прямо. Ай, каблук кисә әзрәк. Корсагы үстерсә чүк кенә. Нәкъ мин. Мин моннан үтеп китте ул, мәйтәм, мин түгелме бу?